Қазіргі вакытта біз электрощитовыйда есть біздің общий домовой прибор учеты, счетчиклар, біз аларны һәр ай сайын истемәйтәбез. Миңнәхмәт Хисмәтуллинның торак коммуналь хуҗалыгында идарә итү тәҗрибәсе 20 елдан артык. Торак милекчеләре ширкәте җитәкчесе исәп-хисап счетчикларын шәхсән үзе карап йөри. Аның карамагында Казандагы күп фатирлы 13 йорт бар. Ул гомуми йорт чыгымнары, ягъни халык телендәге ОДН турындагы яңа карардан хәбәрдар. Бу постановление үзгәртергә кирәк иде, потому что норматив өчен бик кичкенә иде. Кемнәр счетчиксыз потреблять итәләргә, аларга кеше башыннан түләнә иде норматив. Ул норматив бик кичкенә. Даже анда алсаң да, получается, bir квартир 100 киловатт потреблять итә электроэнергия, даже условно ай буена, я даже 2 бүлмәле квартир. Безнең холодильник только потребляет 10 киловатт айына. Даже квартирада бар освещениелар, бар СВ печләр, бар обогревательләр инде включательләр, менә бу салкын вакытларда инде төрле кешеләр төрле вакытта бит бар, җылыту җайланмалары идәннәргә куялар хәзер анда тоже. Алар күбесе счетчикны просрочился счетчик, аларга выгодно подорвать и платить было. Поэтому ул норматив же аларның потреблениесе бит туда инга керә. Менә бу постановление, менә бу дөреслекне все-таки дөреслеккә басты инде. Яңа карар буенча ОДН өчен акча бары тик счетчиктагы күрсәткечләр нигезендә исәпләнәчәк. Элек ул норматив буенча иде. Ай сайын төгәл исәп алып барылса, түләүдә үзгәреш сизелмәячәк ди Миңнәхмәт Хисмәтуллин. Без если ай сайын санап барабыз ОДНны, ай сайын ОДН уже кергән расчетка, ул вакытында санап барылса, вакытын итсә, бездә сизелмәде ул. Белгечләр әйтүенчә, ОДН нормативлары искергән була, зур булмаган торак